Уянасы килмичә генә сәгатьләргә карый торгансыздыр дуслар. Әйе, бүген 11 февраль баш көн. Ял көннәре янәсе үтеп киттеләр. Яңа атнаны әкренләп башлыйбыз. Кемдер эшкә ашыга, ә кемгәдер балаларны мәктәпкә һәм балалар бакчасына озатасы бар. Ләкин миннән сиңа сәлам тапшыруын кайда да ашыкмыйча карарга утырган мөхтәрәм милләттәшләремне кайнар сәламләп, мин Галия Гимантинова бүгенге тапшыруның кадерле тамашачысы, матур бәйрәмен каршы алучы гүзәл хатын-кызны, райондашыбыз Гөлҗиһан Рязаповна Богдалованы экраннар алдына чакырам. Аны матур туган көне белән сеңлесе Галия Рязаповна, уллары Тимур һәм Шингиз, киленнәре Гүзәл, оныклары Милена һәм Элина котларга булдылар. Эш сиреңне бушатырга, кайгыларың, ягъни борчуларың булса киңәш сорарга, шатлыкларың белән уртаклашырга, ялгыш адым ясасаң шилтәне дә алырга, минем, шөкер Аллага, апам бар, дип башлана әлеге котлау хаты. Сабырҗанлы апабыз, кадерле безнең, синең киң күңелең, йомшак, юатучан мөнәсәбәтең, безгә карата олы мәхәббәтең һәр эшеңдә, һәр сүзеңнән сизелә. Көн барышында шалтыратышмасак, тавышыңны ишетми калсам, көннәр дә бушка узган шикелле тоела. Якыныбыз безнең, рөхсәт ит сине матур гомер бәйрәмең белән котларга. Җир шарында нинди иң биек тау булса, шул тау кадәрле сиңа без исәнлек. Нинди иң тирән диңгез булса, шуның кадәрле бәхет телибез. Сагыну сагышларың артта калып, шатлыкларга күмелеп яшә. Апабыз, газиз җаныбыз, менә бәйрәмең җитте. Күк йөзендә йөзгән болыт таралып якка китте. Күрәсеңме, кышкы кояш сиңа җылы елмая. Назлы нурын сирпеп сиңа биектән бәхет кыя. Килер язлар озакламый, алда көтә гомерләр. Синең хөрмәткә сайрарга сандугачлар килерләр. Котлы булсын туган көнең, ашсын чынга хыяллар. Әле ярый, әти-әни, безгә сине туганнар. Шулай ук бу котлау хатында Гөлҗиһан Рязаповна оныгыгыз Дениска да юлланган шигъри юллар бар. Денисыбызга 9 февраль көнне 15 яшь тулды дип язалар якыннарыгыз. Денисыбыз, котлыйбыз сине туган көнең белән. 15 яшьтә егетләрнең тайдай дәртле чаклары, дөрләп яна гомерләрнең бу мәлдә ушаклары. Бар җиргә дә өлгерәсе килеп ашыгасың гел. Яшьлек Денис бер бирелә, шуның хакта алдан бел. Шатландырып якыннарны яшә сөенеп кенә, котлап бәйрәм көнең белән кышып үбәсе килә. Хөрмәтле Гөлҗиһан Рязаповна Богдалова, сезнең һәм оныгыгыз Денисның да туган көннәре котлы булсын. Сеңелегез Галия Рязаповнаның бала оныклары белән музыкаль сәламнәрен дә сезгә шатланып җиткерәбез. Бәхетле булыгыз, әлеге җыр сезнең өчен яңгырый. Tan
elektron pochtabız boş. Элемтәләр өчен телефоннарны сез үзегезнең экраннарыгызда күрәсез. Шалтыратыгыз, булмаса языгыз, хатларыгыз җавапсыз калмас. Җиңеллек белән үтәчәк атнабыз булсын. Уңышлар һәммәгезгә дә. Киләсе очрашуларга кадәр.